Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улгатыба койбір темалар турында. Күнгә 900 пациент шол онкология үзәге 2 айлык эшчәнлеккә йомгак ясады. Кастрюльләрдә су җылытып арыдым. Иленче комплекста яшәүче шәһәрдәшебез кайнар су булмауга зарлана. Сәбәбе нидә? Татарстанда яшәүче тагын 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоллыда коронавирусның 8 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 18 мартка Татарстан буенча барлыгы 18879 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 15627-се терелгән, 141-е узган тәүлектә. Күнгә 900 пациент шолла онкология үзәге 2 айлык эшчәнлеккә йомгак ясады. Медицина учреждениесе нинди уникаль җиһазлар белән мактана ала һәм үзәк популярмы? Толырак безнең сюжетта. Онкология белән авыручыларга хәзер башка шәһәрләргә йөрергә кирәкми. Өстәвенә шолда әлеге җитди авыру белән 16 меңгә якын пациент исәпләнә. Исегезгә төшерәбез, төзелеш эшләре 2 ел дәвам итте. Хәзерге вакытта онко-үзәк инде 3нче ай эшли. Біздің филиал 1 миллион 200 кіші принимать ете. Бұл 2 ұлы шәһәр, Ярша ұлы шәһәре һәм Нижнекамский шәһәре и 9 район. Бүгінгі күндә поликлиникада 350 кіші принимация етілі. Алғанда весь филиал бойынша 800-900 кіші принимать етәбіз. Хәзерге вакытта онко-үзәк бераз зуррак йөкләнеш белән эшли дип аңлата Алмаз Хаҗиев. Көн саен филиал хезмәткәрләре 900-гә якын кешене кабул итә. Бирдә пациентлар өчен компьютер томографлары, монографлар, МРТ һәм рентген аппаратлары бар. Шулай ук медучреждение нур тизләткечләре кебек уникаль җиһазлар белән мактана ала. Лучевой терапия башланыр алдыннан без һәрбер пациентка ясыйбыз компьютерный томография. Томография вакытында без аларга наружный ориентирлар куябыз, меткалар куябыз һәм шуннан соң инде компьютерда информация передаваться ителә врачларга. Врачлар оконтировать итәләр структураларны. Менә хәзерге вакытта пациентка оконтировать ителгән аның күзләре һәм баш мие. Бу пациентка, менә хәзерге пациентка без баш миен облучать итәчәкбез. Шуңа күрә без аңа күзләрен, хрусталикларын һәм баш миен обрисовать иттек, опухольләрне обрисовать иттек. И хәзерге моментта инде медицинский физиклар безнең план рассчитывать итәләр. Онкологик диспансерны тулысынча эшләтү 2 этапка бүленгән. Хәзерге вакытта бортик диагностика өлеше генә эшли. Якын арада хирургия, онкология бүлеге, операция блогы һәм реанимация бүлеге ачылачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кастрюльләрдә су җылытып арыдым. Безнең редакцияга шундый шикаят белән 50нче комплекста яшәүче ханым мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренә караганда, ел дәвамында даими рәвештә кайнар су юк. Сәбәбен хәбәрчебез ачыклады. Кайнар су юк. Фәвзия Ишхузинаның һәр иртәсе диярлек салкын душтан башлана. Фатирда кайнар су бик сирәк була дип зарлана ханым. 5 катлы 50-02 йорты подвалында бойлерлар еш кына софтан чыга. Вакыт-вакыт кайнар су 5нче катка менеп җитми ди ул. Март аенда гына да шушы 2021 елның 9-ы и 16-сы кайнар су булмады. Безгә әйтеп тормыйлар. Салкын су кул юарга бик нык салкын. Ул әйтергә мөмкин даже бузлы су сыман. Сейчас труб поменяли, как бы вот где-то там рыли, и все равно этой воды нет у нас. Мы в неделю раз без воды живем. Как вам сказать, это уже месяц, наверное, 2, где-то так продолжается. Точно конкретно не могу сказать, но месяц-2 точно. Идарәче компанияда кайнар су белән үзлекләр проблемасы турында беләләр. Бирдә эшләүчеләр сүзләренә караганда, су булмауның сәбәбе турба үткәргечләрнең иске булуында. Соңгы капиталь ремонт 2011 елда үткәрелгән. Прошло уже 10 лет, и вот в течение этого периода трубы морально и физически устарели. Поэтому по просьбе жителей, по нашим письмам, исполнительный комитет в этом году постарается включить этот дом в капитальный ремонт по замене трубопроводов. Уже не на ПН-20, а ПН-25. Күрәсең 50-02 йортында яшәүчеләргә запас кастрюльләр булдырырга һәм кайчанда булса аларда да кайнар су булачагына өметләнергә генә кала. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Александр Кощеев, яңалыклар.
Өлкәннәр һәм балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләренең күбесе тәүлекнең караңгы вакытында урамнарның яктыртылмаган участокларында була. Бөтен Россия караңгылыкта күренерлек бул акциясе кысаларында ЮХИДИ хезмәткәрләре, юл хәрәкәте яшь инспекторлары отряды вәкилләре белән берлектә шәһәрдәшләребезгә юлны хаталарын кичермәвен искә төшерде. Вручаем вам вот такой светоотражающий значок, чтобы вас было в темное время суток хорошо видно. 46-нчы мәктәпнең юл хәрәкәте яшь инспекторлар отряды егетләре шәһәр урамнарына чыкты. Алар ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектә белешмәлекләр һәм яктылыкны чагылдыручы элементлар тараттылар. Также вперед, также и держите, молодцы. Таких ребят мало, что на улице не балуетесь. А то вот когда я хожу, иногда вижу мальчишки через дороги перебегают, нарушают. А вы правильные детишки, спасибо. Молодцы, ребята, конечно, нужно это соблюдать. И другим тоже помогать. Молодцы, правильно делаете. А сами не нарушаете? Как? Нет, не нарушаю. Всегда перехожу, всегда все делаю по правилам. Думаю, что нужное. Я вот тоже внучке раз подарили, в общем, чтобы она не нарушала, ходила в школу. Инспекторлар шоуларга күпчелек юл транспорт хәрәкәтләренең тәүлекнең караңгы вакытында булуын искә төшерде һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен аңлатугына түгел, яктылыкны кире кайтаручы элементлар турында да онытмаска кирәклеген искәртте. Алар тормышны саклап калырга мөмкин. Согласно правилам дорожного движения, при переходе дороги и движении по обочинам или краю проезжей части в темное время суток или в условиях недостаточной видимости пешеходам рекомендуется, а вне населенных пунктов пешеходы обязаны иметь при себе предметы с световозвращающими элементами и обеспечить их видимость водителям транспортных средств. Алда мәктәп каникуллары, ата-аналарны профилактик әңгәмәләр үткәргә һәм иң мөһиме балаларны күзәтүсез калдырмаска өндиләр. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолалар өчен яхшы яңалык. 28 марттан Бигештән Санкт-Петербургка рейслар көн сайын дүшәмбедән якшәмбегә кадәр башкарылачак. Җиңү авиакомпаниясе очышлар өчен 189 кеше сыйдырышлы уңайлы заманча лайнер куллана. 29 майдан Сочига авиарейслар старт ала һәм көзге-кышкы сезон ахырына кадәр дәвам итәчәк. Кара диңгез башкаласына турыдан-туры очышлар атнага 5 тапкыр башкарылачак. Исегезгә төшерәбез, Николай Иллимаев исемендәге Бигеш халыкара аэропортыннан 29 майдан 30 октябрьгә кадәр атнага 3 тапкыр ташламалы субсидияләү программасы буенча Симферопольгә очарга мөмкин булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 15 по 21 марта долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», первый этаж. С 18 по 21 марта в ВЦ «Экспо Кама» выставка-продажа от новосибирского питомника. В ассортименте новые сорта клубники, малины, жимолости, смородины, а также сибирский лук-севок, семена, карликовые груши, яблони, вишни, абрикос и многое другое.